Гыйракның Рамади шәһәрендә иминлек көчләре Әл-Каидәгә бәйле сугышчылар белән атышты. Рамадиның берничә районы һәм Фәллүҗә шәһәренең шактый зур өлеше Гыйрак ислам дәүләте һәм Левант төркеме сугышчылары кулында. Рамадиның көнбатышында иминлек көчләре атышлардан качып киткән кешеләрнең өйләрендә яшеренгән булырга мөмкин сугышчыларны эзли. Пакыстанның төньяк көнбатышындагы Банну шәһәрендә студентлар һәм активистлар Төньяк Вазиристан асаба җирләрендәге сугышчыларга каршы алып барылган хәрби чараларга протест белдерде. Алар күптән түгел булган һава һөҗүмнәрендә тыныч кешеләрнең һәлак булуына, йортлар, кибетләрнең җимерелүенә зарланды. Пакыстан хәрбиләре исә Төньяк Вазиристандагы ул һава һөҗүмнәренең төгәл булганлыгын һәм 100ләп сугышчы үтерелгәнлеген белдерә. Шулай ук Пакыстанның Пешавар шәһәрендә бер төркем кеше узган айда күренекле телевидение журналисты Хәмид Мирне үтерә язган һөҗүм өчен җаваплыларны табып хөкемгә тартуны таләп итте. Бу протест чарасында журналистлар, сәяси фиркалар һәм активистлар катнашты. Журналистлар Пакыстан хөкүмәтен медиага һөҗүмнәрне туктата алмауда гаеплый. Мирнең бер туганы исә Пакыстан яшерен хезмәтен ул һөҗүмнәргә катнашуда гаепләде. Таҗикстан башкаласы дүшәмбедә үткән хәрби парадта 10 меңләп хәрби катнашты. Парад Таҗикстан чик саклау хезмәте оешуының 20 еллыгына багышланды. Парадны президент Имамали Рахмон һәм югары хәрби җитәкчеләр карады. Парадта беренче мәртәбә хатын-кыз чик сакчылары да катнашты. Тифлистә Грузияның бәйсезлек көнен музыка һәм уеннар белән бәйрәм иттеләр. Бу чара 1918 елның 26 маенда Грузияның Русия империясеннән бәйсезлек алуына багышлана. Грузия 1921 елда Кызыл армия бәреп кергән.